Ondan soң теге моңсызларны аздыручы фирмалар көбәйерди. Аллам сакласын, Аллам сакласын. Каралы. Бу Сәйір қарт кім ол? Дворник дейсең, дворник түгел. Әллә ниләр сөйләнә. Кім ол? Минем әбей әйтә, ахыры заман алдыннан Хызыр Ильяс әллә нинди кыяфәтләргә кирип, кешеләр арасында йөрерди. Hey! Син шул әкияткә ышанасыңмы? Юк бит ул ахыр заман. Ул бит халыкны куркытып торыр өчен генә уйланып чыгарылган әйбер. Менә дөнья бетә дигәч, бөтенесенең дә оҗмакка керәсе киләчәк. Мин бит инде сиңа юк каган әйтмим. Оҗмак сертификатларын күбрәк һәм тизрәк эшлә дип. Безнең бит башка сатар нәрсә юк. Урманнарны сатып бетерделәр. Гөмбәдә җыеп булмый. Җиргә хуҗа табылды. Бузауды арканлап булмый. Елгаларны саталар бит инде. Караш та тотып булмый. Каралы. Әллә без синең белән һаваны сатыйк микән, Һава? Һаваны кая тутырабыз, абый? Һаванымы? Һаваны. Һаваны тутыр. Опаки. Әллә шыкынды инде. Таптым! Biz senin bilen milyoner bulacakmız. Milyarder bulacakmız. Gidelim bunda. Gel tez gine. Göresin mi? Balkonunu күрәм, абый. Нинди балкон? Выше бери. Түшәмне күрәм. Мелко плаваешь, өскә кара. Нәрсә бар анда? Тинтек. Ой! Ой! Biz senin bilen oydan şiir satacakmız. Kışkırma. Satabız da, akçalarını alabız da, koşabız. Абый. Ой Irak bit o. Ay, Tintek. Biz bir tane de minirge jiyinliybiz, satabız gına. Qarala abay. Ой Irak mı? Moskva Irak mı? No, sen mene oyunu күрәсең mi? Күрәм, абай. Moskva'nı күрәсең mi sen? Күрмим. Vat şundan үзең уйла инде. Так. Heybet. Qarалы. Eğer bizning oyda hazır heybet kine eшләп китсәк. Так, bu senin среднеазиатский паспортың бармы бит әле? Сиңа яңа паспорт, яңа исем. Сиңа Ой, туган дип исем кушабыз. Звучит? Qarala abay. Oyны килограммлап сатабызмы? Тонналы, гектарлап, сотылап сатабыз. Аңлатам, ничек эшләнгәнен. Ничә сумга сатабыз, абай? Ансы сиңа кирәк түгел, долларлап сатабыз. Алырлар микән? Hey, башсыз. Сатучысы булганда, алучысы табылыр. Әйдә. Алырлар микән? Эшлибез, әйдә. Алтыннар инде. Так, ой туган. Мин әйткәннәрне эшләдеңме? Эшләдем, абай, эшләдем. Күрсәт. Абай, oyны упаковать итеп куйдык. Шәп булган бусы. Хәзер территориясын осваивать итәбез. Молодец. Әйбәт. Нәрсә булды? Ойда кеше бар. Ничек ойда кеше бар? Әле бит ойны сата да башламадык. Кара. Ал әле башыңны. Әйбәт кенә ой бу. Сарык. Син бит залны карыйсың, ойны кара. Үземдә. Тагын бер карыйм әле, зуррагы юк микән? Юк шул. Так, бусы белән молодец, әйбәт эшләгәнсең. Так. Оҗмак сертификатларын алып килдеңме? Алып килдем, абый, менә. Ашыкма. Hürmetli milletteşler, gaziz halkım minim, vatandaşlar, sizge öndeşem. Bizning ijmaq sertifikatları nihayet hazır.
Бүгіннен ұжмақ ишекләре ашық деп иғлан етем. Аның үшін сізге бары тек біздің билетларыны ғына алырға керек. Біз енді Салават концертындағы сыман 8 түрге бәйәне бөліп тұрмадық. Бізде бары тек 3 күні бәйә. Міне, хөрмәтле балкондылар, сізден башлыйк әле. Біздің балкондылар үшін нинди сертификат қаралған екен анда? Ой, туғаным? Аларның бәясе 50 мең. 50 генә меңдей. Нәрсәләр керә инде анда? Укып китәм. Бер бүлмә, 3 тапкыр ашату, уртача климат, 4 бүлмәгә бер душ, бер кухня, срогы сначала, ахыры заманы, и до конца ахыры заманы действителен дигән. Бу инде балконнар нәк сезнең өчен эшләнгән. Сез инде югарыда утырасыз, ярты юлны меңгәнсез. Үрелеп билет аласы гына бар. Һәм инде безнең газизләрдән газиз, кан кардәшләребез. Алар инде безнең шушында матур иттереп алда утырган туганнарыбыз. Без сезне дә онытмадык, сезгә дә сертификатлар әзерләнгән. Ай туганым, аларга нинди сертификат әзерләдең? Аларга бәясе 100 мең абый. Сезнеке бөтенәй 100 генә меңдей. Шартлары Зур булмаган айрым йорт, бер бүлмә, кухня, туалет, стоящий душ, 3 тапкыр ашату, атнага 1 тапкыр хур кызы обслуживать итә. Диңгез ерак түгел, холодильникта салкын сыра каралган. Әйбәт. Абзый, күрдең? Бу сиңа инде Бәкер санаторийсы гына түгел. Атнага 1 тапкыр хур кызы обслуживать итәди, ә? Кстати, айтуган, син анда хур кызын аз койгансың, арттырырга кирәк аларны. Бу бәягә җитә абый. Нормальный мужик белән чагыштырма үзеңне. Син кара әле монда залдан инде безнең баһадирларыбыз утыра, ә? Атнага 3 дип яз, үзләре карар. Ярар абый, язып куярым. Һәм инде безнең VIP кунакларыбыз. Алар инде безнең 5нче рәт, 6нчы рәт, 7нче гафу итегез. Мин сезгә тәнәфестә үзем чакыру билеты төшереп бирәмен, яме? Һәм инде 8нче, 9нчы рәтләргә махсус VIP сертификат каралган. Ай туганым, оқы, пожалуйста. Айрым коттедж, бассейн, шведский стол, кара мунча, ак мунча, турецкий мунча. Ой туганым, тукта. Менә шушы VIP кунакларга минем исемнән, директор исеменнән дип бер бонус өстәйтме? Бонус. Атнага 1 тапкыр теләге булган кешегә тәмуқка экскурсия дип яз. Душманнарын карап кайтырлар. Аннары безнең анда скидкалар каралганмы? Каралган абый, но только бер кешегә генә. Искә төште. Ул инде 23 ел буе Салават җыр театрына ярдәм күрсәткән кешебез, шушы Камал театрының директоры Шамил Зиннурышка 50% ташлама каралган. Һәм инде туганым, безнең бит әле менә шулай күркәм генә, матур гына иттереп басып, утырып караучыларыбыз бар. Аларга нинди сертификат әзерләдең? Аларга абый күмәк заявка. Ничек служебныйдан кергәннәр, тегендә дә шулай керерләр. Аллаһ акбар. Аңлашылды. Әйбәт. Китеп торгыз әле. Эй, балалар. Кеш алдап бергәнче миңа гына булышасың әле соң, ә? Эй, бабай, син безнең арада бетереләсең. Сиңа нәрсә, сертификат кирәк, что ли? Минем сертификат алынган инде. Менә сез үзегез турында уйлагыз, үзегез турында. Кстати, Рифат, әллә миңа да айдан 1-2 җир алып куярга инде. Дөнья хәлен белеп булмый бит. Ну миңа әллә инде кварталлар кирәк түгел инде. Үзебезнең Дырбышка кебегрәк җир булса шул җитә абый. Үз ялганына үзе шаны бирей. Эй, брат, ты что? Үзебезнең кулда бит. Үзебезнең кулда булганда син кара, яхшырак җирдән алып калырга тырыш. Ана, с видом Казанкага карап торган җирен, я булмаса ипподром ягына караган ягын. Син бит ат чабыша яратасың. Юк, абый. Миңа VIP урыннар кирәк түгел. Әни дә шулай диде.
Менә улым, әниеңне тыңлавың дөрес булган. Әниләрне тыңларга кирәк. Алар әниләр белмичә әйтмиләр, чөнки алар сизгер булалар. Кара балалар, кая мин серләргә комача аламагыз. Бар, чыгып торыгыз әле. Мин монда эшлисем бар. Бар. Күргән сайын куасың, ярап, Бар. Так, Айтуган. 110. Ничек анда безнең эшләр барамы? Бара бый, бара. Вообще йоклаган юк, көне төн эшлим. Молодец. Әйе. Кара әле абый. Сә. Айдан җирне ала башладылар. Да? Әйе. Звидом айның Кремльгә карап торган ягы почти сатылып бетте абый. Әйбәт. Абый, Ау. айның тулган чагында сатып калырга кирәк. Да. Кара әле. Ау. Сатып калырга дигәндә, айда МЧС буламы икән ул абый? Безнең халык айга менсә, МЧС обязательно кирәк. Кстати, Нәрсә? нефтяниклардан заказлар күп. VIP урын сорыйлар. Әйбәт, кара, ул нефтяникларга урын табырбыз. Акчаларын күчерделәрме? Күчерделәр абый. Син кара, акча белән сак бул. Анда Америкада дефолт булырга тора. Доллар белән ала күрмә тагын. Только үзебезнең акча белән генә. Абый, үзебезнең акча белән алдым бит инде. Молодец. Башың эшләгән, китер акчаларны. Хәзер алып чыгам абый. Менә, Булай сатсак, бер айда бетерәбез бит. менә. Әйбәт. Хоп, Чавагына. менә абый. Шул хәтлек күпмени? Абый, үзебезнең үзбек акчасы белән алдым. От дивана. Күренеп тора инде Үзбекстаннан кайткан татар икәнең. Бар алыштыр, банкка бар да еврога әйләндер. Инде үзбек акчасы. Абый, дөрес әйтмәдегез. Кайткан түгел, кулып кайткан татар. Бар, телеңә салышма. Алда тизгене акчаларны еврога әйләндер. Ярар, Үзбекстанга җитә ул безнең туганнарга. Үзебезнең үзбек акчасы дип тора. Балалар, менә миңа гына булышыгыз, берәр файдагыз тияр, Ахыр заман дип йөргән буласыз. Бабай, Булмый ул. син аны нәрсә миңа карап сөйлисең соң? Ул ахыр заманны мин уйлап чыгармадым бит. Ну, син уйлап чыгармагансың инде. Синең шикелләр уйлап чыгарган. Имеш, ахыр заман 12нче елда була. Булмый ул, 12нче елда булмый. 13-тә? 13-тә булмый инде. 13-тә универсиада уздырабыз бит. 14-тә? 14-тә Сочида олимпиаданы эшлисе бар. 15-тә? 15-тә выборлар бит инде. Президентлар, депутатлар сайлыйбыз. 16-да? 16-да бит инде мәшһүр Тукаебызның туына 130 ел Тукай елы. 17-дә? 17 пока буш. Но президентыбыз Минниханов Рөстәм Нургалич Татарстанның авторитетын тагын да арттырыр өчен берәр бәйрәм уйлап чыгарыр ул. Алайса 18-дә точка. Менә 18-дә точно булмый инде. Анда бит бөтен дөнья чемпионаты футбол буенча. Кстати, безнең футбол кая була ул? Кварталда. Казанка буенда. Да, аңладым. Безнең бит бер заказ бар иде. Рубин футболисты заказ бирде. Ниндидер бер кара татар инде. Айдан футболны карап атасы килә дигән я. Андый вид бармы безнең? Абай. Барым барла. Дефекатлы шул. Нәрсә, айда что ли дефект? Айда түгел, җирдә абай. Ярты стадионны каплап тора. Нәрсә каплап тора? Теге бар бит инде Ваминның дачсымы шунда, коттеджымы теге, өеме, Казанка буенда, сары кыймалы. Аңладым да. Красиво жить не запретишь. Ай. Сөйләшербез. Күчерер. Абай, күчер алмас. Нигезе нык. Нигез генә вата торган техникалар бездә бар. Эшләрбез. Абай, фундаментын айыртылмаган сөт кушып салгандай. Да. Нишләргә? Нашылды. Карале балалар. Аптырыйсыз инде юкка. Менә миңа булышсагыз, берәр файдагыз тияр иде. Урамнар чистарып калыр иде. Бабай, сиңа булышып урам шис тартып кына бит байып булмый. Безгә акча кирәк, бабай, акча. Урам шис тартып. Бу кара нишләп яшьләр эшләмичә генә акча алмакчы балалар, Әйдә, ул пенсионерның лекциясе бетми? Пенсионер ходячий. Пенсионер имеш. Әле
күбеге шул пенсионерлар хисабына яшисез. Шулай битеме? Әле сез яшьләргә без пенсионерлардай эшләргә кирәк. Картларалар эшли дә белә, яши дә белә, ярата да белә. Менә мин дә берәүне яратам. Яшь чактан инде, яшь чактан ук. Без бит бер тапкыр гына гашык була торган идек. Менә хәзерге яшьләр, акчалары булса, көнгә 3 мәртәбә гашык булалар. Я в Астанида, я Южныйда, я транзит тирәсендә.